Малышня бежать в школе. Аслан белән Аланга 7 яшь, быел 1-нче сыйныфка баралар. Туганда икесе ике төрле авырлыкта була. Алар бер-берсенә иптәш. Йөзләре охшаш булса да, характерлары төрле ди әниләре. Берсе тынычрак, икенчесе шук. Урамда уйнарга яратам. Урамда яратасыз. Нәрсәләр уйныйсыз урамда? Игралар. Егетләр, урамда сезне дусларыгыз бутыймы? Бутылар айтам алам, анысы Аслан. Диктатор бутадылар. Шулаймы? Просто улдым Аслан. Аслан ул син. Гөлназ балаларының игзәк булуын белгәч, башта куркып кала. Аннары әнисен исенә төшерә, чөнки үзе дә игзәк сыңары. Без малай кыз, минем ирем ягыннан тоже игзәкләр бар. Аның абысының кызының 2 малай игзәкләр. Могҗиза инде. Дебияз мәктәбендә 4 пар игзәк укыйм. Менә тагын икесе Залина белән Айдина Хисмәтуллиналар. 5 минут айырма белән туганнар. Кызларга хәзер 16 яшь. Уртак кызыксынулардан музыка, йорт хайваннары уку, гомумән алганда кызлар икесе дә ике төрле. Айдина тынычлык яратса, Залина парашюттан сикерү яклы. Күбрәк шул рәсем ясарга яратам инде. Крючок белән бәйли беләм. Мин күбрәк шул естественные науки яратам, шул биология, географияларны. Обыжы технологиядан мин токарный станокларда эшлим. Кызлар белән утырасы килми. Бу якларда игзәкләрнең күплеге күз алдында. Бер урамда игзәк сыңырлар булган 3 яр йорт бар. Мин игзәк сыңарның исеме Камил. Бу тамилар безнең Камил аксыл битле, мин кара битле. Булай биткә шаган. Шуннан да безнең төбәктә игезәкләр бик күп икән. Өлкән яшьтәге абый апайларыбыз да бар. Әйтеп үтсәк, Шамил абый, Камил абыйлар. Алар инде 65 яшьтән авышканнар. Наил апа белән Шамил абый, алар тоже инде 50-дән авышкан яшьтәгеләр. Шуннан соң инде тагын әйтеп китәк, Филсин апа, Гөлсин апа 60 яшьлекләр. Татарстанда игзәкләр иң күп туучы җирлекләрдән Биектау, Мамадыш, Буа һәм Азнакай якларын атыйлар. Күпләр бер әнидән бер-берсенә 2 тамчы су кебек охшаш балалар тууын могҗизага тиңли. Галимнәр әлбәттә моны үзләренчә аңлата, ә менә җирле халыкның фикере башка. Алар бу якларда игзәкләр күп булуны шишмәләргә бәйли. Кем белә, могҗиза бәлки бер йотым судан башланадыр да. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.